342 хадис ган Габдуллах ибн Язид аль-Хатми. Габдуллах ибн Язид аль-Хатми хәбәр итә, ва кана амирун гали аля аль-Куфа. Һәм ул Куфа шәһәрендә әмир була. Куфа шәһәре ул бүгенге җирдә, бүгенге көндә Ирак җирлегендә. Ирак җирлегендә э, Ифрат елгасы буенда Куфа шәһәре була. Һәм ул шунда әмир була. Һәм ул хәбәр итә. Кала әтәйна Кайс ибн Сәгъд ибн э, Губадата фи бәйтихи. Без ди бер вакыт Кайс ибн Губаданың өенә килдек. Фәәззәнәл муәззину лиссала. Һәм шунда муәззин намаз вакыты кереп намазга азан әйтә. Ва кулна ли Кайс кум фасалли лана. Һәм шунда без Кайска әйттек, тор, намаз укы, ягъни безнең өчен әйдә имам бул, имам булып укы. Факала ләм акун ла усалли би каумин ласту алейхим би амирин. Һәм шунда э, Кайс ибн Сагд әйтә, мин ди, мин ди, үзем әмир булган, әмир булмаган кешеләр өчен э, намаз укымыйм ди, имам булып намаз укымыйм ди. Ягъни бу сүзләрнең мәгънәсе, мин бит сезнең әмирегез түгел, менә сезнең әмирегез бар. Шуңа күрә мин сезгә имам булып укымыйм ди, ягъни әмирегез намаз имам булып укысын. Факала раджул лейса бидунихи яку юкалу лаху Габдуллах ибн Ханзала аль-Гасил. Һәм шунда бер кеше, һәм бу кеше дәрәҗәсе белән э, Кайс ибн Сагаттан түбән булмый, ягъни якынча аның дәрәҗәсендә әйтә, э, аның исеме э, э, Абдуллах ибн Ханзала, шул вакытта ул әйтә, каля Расулуллах ди, Аллаһның илчесе әйтте ди, ар-раджулу ахакку бисадри даббатихи. Чынлыкта атның хуҗасы, ягъни ниндидер атның, дөянең хуҗасы шушы хайванда иң беренче булып утырырга хаклырак. Иң беренче булып утырырга хаклырак. Васадру фир, васадри фирашихи. Шулай ук ниндидер урынның, ятыкның, йортның хуҗасы шушы утыра торган урынның иң яхшысында утырырга хаклырак ди. Ва ан юамма фи рахлихи. Һәм шулай ук йортның хуҗасы йортта имам булып укырга хаклырак. Факаля Кайс ибн Сa'д ган гинда залик һәм шунда Кайс ибн Сa'д бу сүзләрне ишеткәч әйтә, Я фулан, лимаула лаху үзенең э, коллыктан азат иткән малаена әйтә, кум фасалли ләкум, тор һәм боларга имам булып укы ди. Бу хәдистә ягъни э, өч нәрсә. Беренчесе, әгәр кеше э, без инде мондый хәдис алдык, аның атланып йөри торган хайваны бар икән, Алар берничә кеше, ике кеше шул хайванга атланып утыралар икән, беренче булып утыра кем хаклырак? Шушы хайванның хуҗасы. Шулай ук машинада, син машинаның хуҗасы икән, машинаның түренә син утырырга хаклырак. Ягъни, э, синең йортыңда, мәсәлән, ятык, диван, кресло, диванда, мәсәлән, иң яхшы урында кем утырырга хаклырак? Син, йортның хуҗасы утырырга хаклырак. Һәм инде Сиңа кунаклар килә икән йортыңа, бу йортта шушы кешеләргә намаз укыганда имам буларак кем хаклырак? Син хаклырак. Шулаймы? Йортның хуҗасы хаклырак. Ләкин без синең белән э, алдык нинди кагыйдә бар? Һәрбер кеше үзенә әмер ителгән нәрсәне үти. Мәсәлән, син йортның хуҗасы икән, син э, киресенчә, син мәсәлән кешеләргә кунакка килдең икән, берәр кешегә Намаз вакыты җиткәч, имам булып басырга кемгә тәкъдим итәсез? Йортның хуҗасына тәкъдим итәсең. Ләкин син йортның хуҗасы икән, сиңа килделәр кунаклар, мәсәлән, шул кунак арасында да ниндидер галим бар, ягъни гыйлем алучы, ягъни инде сезнең өлкәдәге имам. Син йортның хуҗасы, имамлыкны кемгә тәкъдим итәсең? Аңа тәкъдим итәсең, гыйлемлерәк кешегә тәкъдим итәсең, гыйлемлерәк кешегә тәкъдим итәсең. Шуңа күрә бу хәдистә әгәр э, йортта имам булырга йортның хуҗасы хаклырак дигәндә монда сүз бармый, син имам булырга тиеш дип. Юк, синең хакың бар. Шулай ук син бу хакны башка кешегә бирә аласың. Мәсәлән, менә Кайс ибн э, Кайс ибн Сагд бит бу малайга әйтә, әйдә син имам булып бас дип. Шуңа күрә син дә әйтәсең, давай син имам булып бас, давай син имам булып бас дип. Ягъни Э, бу хакны распределять итәсең. Баракаллаһу фикум. Дәвам итәбез.